Яратуга нокта куям. Яратуга нокта куям. Яратышу яше узган. Йөрәк квартаймы дисәк тә, товарны бит күптән тузган. Яштәшләрне күрәмен дә, картайганнар, танып булмый, кем син дип сорамыйча, исемнәрен табып булмый. Ничек кенә уйласак матурлықтан матурлыктан туймасак та, еллар сала бара, томғалары кала бара. Мин үземә яш тоелам, син үзеңне яш сонысың, танышыңны очратканда бер-береңне шок таныйсың. Бір көн шулай искәрмәстән эндәшкәнгә туктап калдым. Бергә оқыган егетне күш хәл белән таный алдым. Искә төште мәктәп елы, нинди матур малай иде. Бигерәк иртә бирешкән бит. Настоящий баба инде. Ул да миңа карап тора, күрәм, сокланып карамый. Уйлаганын әйтер иде, турыда да әйтү ярамый. Хәлләрне без сораштык та, совыллаштык ауыр сулап, Яш қалған йөрәгем генә тибеп қойды ауыр сулап. Нұқта қоймай тұрам әлі, бір шама бет барыбызда, күңіл матурлығы болсын, яшы бізді қарты бізді. Күңіл матурлығы болсын, яшы бізді